Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кадерле әтиләр һәм әниләр, әбиләр һәм бабайлар, барлык мөселман һәм мөслимә кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ихлас күңелдән һәр берегезне шушы изге Рамазан гаетләре белән тәбрик итәм. Раббым Аллаһ ай дәврендә тоткан уразаларыбызны, кылган барча игелекләребезне кабуллардан кылсын. Безгә ныклы иман, тауфик, hidaят, жан һәм тән саулыгы бирсен. Күк йөзеннән Рамазан айлары китсә дә, изге айның рухы, изге айның хисләре безнең күңелләрдән китмәсен. Изге айлар китте инде дип, бәндә изгелекләр кылудан туктамасын. Раббым Аллаһ безгә күпме гомер, күпме мөмкинлек бирсә, Аллаһ биргән көннәрне, төннәрне хәерле изге эшләрдә сарыф итәргә насип итсен. Бәйрәм көннәрендә якыннарыгызны, туганнарыгызны, бигрәк тә исән сау икән әти-әниләрегезне бәйрәм белән котлagыз. Әниләребез сабыйларын тәмле кыймаклар белән, әтиләребез бүләкләр белән сөендерсен. Гаетләребез мубарак булсын.